MTV. Барыгызга да кайнар сәлам дуслар. Татмус ТВда телеканалының төп хит парады музыкаль биеклек. Аны гадәттәгечә мин Ранил Нуриев алып барам. Хәл бетсә, тормышта ниндидер яңалык җитмәсә, көн күреш проблемалары баса башласа, психологлар тышкы кыяфәтне үзгәртергә киңәш итә. Яз көне бу теләк күпләрдә аеруча да көчәя. Бүген хит парад резидентлары белән тышкы кыяфәтне үзгәртү һәм аның белән бәйле экспериментлар турында сөйләшербез. Без әзер, димәк, башлыйбыз. Традицион рәвештә хит парадыбыздагы бер җырчы белән саубуллашабыз. Кызганыч дуслар, ләкин моны кагыйдәләр таләп итә. Бүген хит парад кысаларында Рөстәм Асаевның 7 юл чатында клибын соңгы тапкыр карыйбыз. Рөстәм әфәндегә уңышлар телибез һәм музыкаль биеклектә кабаттан көтеп калабыз. Калдым мин 7 юл чатында, уйларым тик синең хакында. Уйладым 7 кат янында 7 ят, саласың син мине ялкынга. 7 юл чатында югалдым, 7 юл чатында уйландым. 7 юл 7 кат син миңа 7 ят, аз гына акылым жуймадым. 7 юл чатында югалдым, 7 юл чатында уйландым. 7 юл 7 кат син миңа 7 ят, аз гына акылым жуймадым. Хит парадыбыздан бер җырчы китсә, икенчесе килә. Каршы алыгыз дуслар, музыкаль биеклектә премьера. Әйткәннәр сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан. Әле дә ярый күңел күзләре бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Икебезгә бер яңа утыбыз, кайнары җитәр гомер буена. Сине күргәнче мин әле бердә яшәмәгәндә сыман тоелар. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Күзләрдән күзне килми аласы, кел карап кына килә торасы. Кая барсам да нурын сибүче, син генә бит ул күңлем кояшы. Икебезгә бер яңа утыбыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр
Хамдана Темиргалиева музыкаль бейіклік хит парадында хиянәт жыры белән катнаша. Легендар җырчы фикеренчә, яхшы тышкы кыяфәт өчен әллә ниләр кирәкми. Киемең чиста һәм үзеңгә килешле булса, күзләрең янса, иреннәрең елмайса, шул җитә дип белдерде ул. Хамдан Темиргалиеваны без һәр вакыт матур прическа, якты йөз, килешле күлмәкләрдән күрәбез. Легендар җырчыга гел шундый булып калуын телибез һәм сүзне аңа бирәбез. Алдагы позиция Хамдан Темиргалиева. Düşüme giresin dağlarda, hıyanet başısı canlarda. Kaptadın saksıyı hislerin işledin, sirkem işledin. Balballar ne gibi dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jel girdi varağım, eni dava toysun yarama. Gaytin bit ukenu süzlerim, nefretten yaş dolu gözlerim. İşerdi bilsine ömürge, yansam da kalsam da kömürge. Balballar ne gibi dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jel girdi varağım, eni dava tobimsin yarama. Berkisken ipekler yapışmay, üzülüp sigenler yalgışmay. Vakdesin üzgenler kavuşmay, Muhitten sinirlerimi yazmışlar. Balballar ne gibi dağlarda, bir kim yok halimde ağlarga. Uynaqlap jel girdi varağım, eni dava tobimsin yarama. Tobimsin yarama. Хәзер тышкы кыяфәтне үзгәртүнең үз хәйләләре бар. Чәчне, кирпекне, тырнакны үстергә, каш белән иренне ясатырга була. Андый экспериментларга уңай карыйм, әмма үземнең әллә ни үзгәрәсем килми дип белдерде Гүзәл Әхмәдиева. Яшь җырчы хит-парадта китәм димә җыры белән катнаша. Димәк, алдагы позициягә күчәбез һәм Гүзәлне тыңлыйбыз.
яшәү мөмкин түгел бит. Җан җылыңны тоеп янәшәңдә яшәр идем иркәм рөхсәт ит. Җан җылыңны тоеп янәшәңдә яшәр идем иркәм рөхсәт ит. Китәм димә, әйтмә китәм диеп. Газаплама минем күңелне. Кояшсыз көн, айсыз төннәр белән каплама син тормыш күңелемне. Кояшсыз көн, айсыз төннәр белән каплама син тормыш күңелемне. Синсез исми кебек хәтта җилләр, йолдызларда күктә янмыйлар. Моңлы итеп сайраган кошлар, сагышымны баса алмыйлар. Моңлы итеп сайраган кошлар, сагышымны баса алмыйлар. Китәм димә, әйтмә китәм диеп. Сүнмәс утта мине яндырма. Мәхәббәтем хакын хакла зинһар. Син ялгызым мине калдырма. Мәхәббәтем хакын хакла зинһар. Син ялгызым мине калдырма. Синсез исми кебек хәтта җилләр, йолдызларда утта янмыйлар. Моңлы итеп сайраган кошлар, сагышымны баса алмыйлар. Моңлы итеп сайраган кошлар, сагышымны баса алмыйлар. Китәм димә, әйтмә китәм Тышкы кыяфәтне үзгәртмим дияргә була. Мин ничек бар, шундый дип белдерде Илдар Әхмәтов. Җырчы музыкаль бәйеклектә синең өчен барысына да әзер җыры белән катнаша. Шунысы кызык, ә сөйгәне өчен Илдар тышкы кыяфәтен үзгәртә алыр иде микән? Барысына да әзер дип җырлагач, алыр иде мөгаен. Кыскасы сүзне Илдар Әхмәтовка бирәм. Игътибар экранга.
Kollarına basıp gözüne kara. Yaratam deyip eytem karşında. Barla barik ömür yılgasında. Yüzgen kibik bulik kimede. Mehabetten bəxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de. Senin için nazlar taşıyacağında. Menip giden biye gürlerge. Ömür boyu seni yaratırlar. Söz biremin şaşıp siyerge. Barlap barik ömür yılgasında. Yüzgen kibik bulik kimeden. Mehabetten bəxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de. Canım sine bikte, süyudin gözünde yüzük biz. Yüreklerde birge kuşuldular. Balkıp dura bizning yüzümüz. Parlap barik gönül yılgasında. Yüzgen kibik bulik kimede. Mehabetten bəxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de. Parlap barik ömür yılgasında. Yüzgen kibik bulik kimede. Mehabetten bəxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de. Mehabetten bəxit taşıp dursun. Ömür gözü bizge jitse de. Ömür gözü bizge jitse de. Музыкаль бейглекнең чираттагы баскычы һәм Ринат Рахматуллин. Ринат әфәнде фикеренчә, артист кеше тышкы кыяфәтенә һәр вакыт игътибарлы булырга тиеш. Мәсәлән, җырчы үзе берничә тапкыр айга чәчен буй икән. Киенүгә килгәндә Ринат әфәнде яшьләрчә киенергә тырыша. Дөрес сайланган кием кешене яшәртә ала дип белдерде ул. Димәк, музыкаль бейглекнең алдагы позициясе хуҗасы Ринат Рахматуллин. Гомер үтә клибын бергәләп карыйк. Yerim uylanır, küpme sular
Tappan ikendi mini yazmış Koyda yırtmeli Tırmış yolların Üzü ütsen edip Ütte gümür ütte Tırmış yolun minde ütte Ütken yıllar yımbakların Tirlesinden indi sütüm Ütte gümür ütte Tırmış yolun minde ütte Ütken yıllar yımbakların Tirlesinden indi sütüm Bala şağım Kaldı yaşlık üttü Bırılıp qarayım Olar indi artta Yer yüzünde Yaşayan her bir can İske düşüredir Varsın bu hakta Ütte gümür ütte Tırmış yolun minde ütte Ütken yıllar yımbakların Tirlesinden indi sütüm Tralamadı Ükenimimin Ütken yoluma Yıllar üte Ömürler kıskara Baldağısı barı Hıday kulunda Üte gümür ütte Tırmış yolun minde ütte Ütken yıllar yımbakların Tirlesinden indi sütüm Ütte gümür ütte Tırmış yolun minde ütte Ütken yıllar yımbakların Tirlesinden indi sütüm Ütken yıllar yımbakların Tirlesinden indi sütüm Elmira Süleymanova үзенең тышкы кыяфәтеннән канәгать. Җырчының якын киләчәктә үзгәрергә дә теләге юк. Күпләрегез бәлки белмидер, дуслар, моннан 10 еллар чамасы элек Эльмира Сөлейманова блондинка булган. Хәзер исә җырчының чәчләре кап-кара. Иң мөһиме, кеше үзенә үзе шарга тиеш. Әгәр кеше үзен ниндидер кыяфәттә комфорт хис итә икән, бу кыяфәт аңа туры килә дип сөйләде Эльмира Сөлейманова. Ят шикелле Кuşaklап якынга Белмим битеңне Йөрәктән айырасы булгач Көзгә яңгыр юа Исмеңне Әллә син, әллә мин Әллә икебез дә мәхәббәт юлыңга адашкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә без кавышкан Әйтче язмыш безне айырасы булгач Нигә без кавышкан
Aşık üzlerinin de jilleri tınmadı Bizning mehabbetinin devamı bulmadı Kökten indi hazır bulutlar daraldı Bizning yürekler yaralı Ellesin elledin elleyik bizde mehabbet yolunda adashkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin nige biz kavuşkan Ellesin elledin elleyik bizde mehabbet yolunda adashkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin nige biz kavuşkan Ellemin elleyik bizde mehabbet yolunda adashkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin nige biz kavuşkan Ellesin ellemin elleyik bizde mehabbet yolunda adashkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin nige biz kavuşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç Nigesin nige biz kavuşkan Nigesin nige biz kavuşkan Син янымда булганда дип җырлаучы Айгөл Рахимова тышкы кыяфәтен үзгәртүдән бер дә курыкмый. Җырчы аеруча чәчләре белән экспериментлар ясарга ярата. Ул аларны я үстерә, я кистерә, яки прическасын бөтенләй алыштыра. Әмма чәченең төсен резидентның бер кайчан да үзгәрткәне юк. Айгөл җырлый башлаганда нинди кара чәчле булса, хәзердә шундый ук чәчләр белән йөри. Кем белә, бәлки киләчәктә җырчы чәчләрен икенче төскә дә буяп куяр. Монысын вакыт күрсәтер, без әлегә Айгөлнең клибын күрсәтәбез. Kol
Эстраданың үзенчәлекле дуэты Гүзәлия белән Хаким тышкы кыяфәт белән бәйле экспериментлардан бердә курыкмый. Гүзәлия аеруча чәчләрен үзгәртергә ярата. Заманда җырчы кара озын чәч белән дә, кара кыска чәч белән дә йөргән. Хәзер исә Гүзәлияның чәче ачык төстә. Хаким тышкы кыяфәтне киемгә бәйләп карый. Шуңа күрә ул күбрәк кием салым белән экспериментлар ясый. Үзенчәлекле дуэт хит-парадыбызда әйтер сүзем калган клибы белән катнаша. Сүзне Гүзәлия белән Хакимгә бирәбез. Sensiz gönlerimnin ay kıyarsız ötken günlerin seni kötüp üksep yığlap yüzlengen mamak menderim Sizersin mi? Sensiz yüreğimnin derlep düğü Baskıp yanığı Bereketin Görmeyim bu dünyada Bu darmışta Sensiz kolumdan Bizden ara pulsuz zamağına Yarağaya bara yarağaya Aydır sözüm kalgan yüreğimde Sen koydasın hazır min koyda Bizden ara pulsuz zamağına Yarağaya bara yarağaya Aydır sözüm kalgan yüreğimde Sen koydasın hazır min koyda İştesin mi? Tavuşumda benim Hemmetimle Üzmeyim kedermem Senin gözlerine gene karab Aytır sözü Olgan yüreknin Bizden ara Pulsuz zamağına Yarağaya bara yarağaya Aytır sözüm kalgan yüreğimde Sen koydasın hazır min koyda Bizden ara Pulsuz zamağına Yarağaya bara yarağaya Aytır sözüm kalgan yüreğimde Sen koydasın hazır min koyda Sen koydasın hazır min koyda Bizden ara pulsuz zamağına Yarağaya bara yarağaya Aytır sözüm kalgan yüreğimde Sen koydasın hazır min koyda Bizden ara pulsuz zamağına Yarağaya bara yarağaya Aytır sözüm kalgan yüreğimde Sen koydasın hazır min koyda Ләйсән Мәхмүтовны без уртача озынлыктагы караңгы чәчләрдән күргә өйрәнгән. Җырчы берничә ел дәвамында образын үзгәртми. Экспериментларны яшьрәк вакытта күп ясадым. Берсендә озын кара толымнарымны кисеп, чәчемне сарыга буяткан идем. Ул вакытта бөтен кеше шаккатты дип сөйләде Ләйсән. Җырчы белдергәнчә, экспериментларны яшь вакытта эшләргә кирәк. Үзеңгә туры килгән образны бары тик эзләнүләрдән соң гына табып була. Ләйсән Мәхмүтова хит-парадта мәхәббәт тамчылары клибы белән катнаша дуслар. Әйдәгез хәзер аны бергәләп карыйк.
Сүйгеніңіз күліме, кигеніңіз скажите, пожалуйста, кім сіздің сүйгеніңіз? Алалымы, күлалымы, терезеңе бірдеңе ерем бұлырсың деп бұрқан әләнін дүйбәнірәңі. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Яратам, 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 яратам. Çetkiler kiyensin kolun necik dirlemi bu kadarlı çiver bulup koya üstüne şirlemi bak bu yollarga buya tereze ıhramların içe gitip bayışları kavuşup kullanarım tamşılarga sıklanam люблю тебя не забуду diyenini yaratam tamşılarga sıklanam люблю тебя не забуду diyenini yaratam. Yaratam, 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 yaratam. Kolumdagi yüzüğümün isimleri Hadi, если любишь, приходи, а не любишь, уходи. Benim sevip житкен атым туры білен совраска. Сен согласна, мен согласна, ник ерейбіз напрасно. Люблю тебя, тебя люблю. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Яратам, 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 яратам. На-на-на, на-на-на. Хит парадқа узган атнадағына қошылған Алсу һәм Азат Фазлыевлар кешенең тышкы кыяфәте теләк булган өчен түгел, ә кирәк булган өчен үзгәрә дигән фикердә. Җырчы гаилә экспериментлардан бер дә курыкмый. Сәхнә костюмнарының да төрләрен тектерә, прическаларын да үзгәртә. Эшләми калганчы эшләп карау яхшырак ди Фазлыевлар. Экраннарда TMTV Production коллективы төшергән шаян клип «Качам синең яныңа». Карыйбыз без. Ул әле дә табылмаган. Кайбер галимнәр фикеренчә, хәзинә әле дә Әҗем мәчете астында ята. Димәк, бабай мине алдамаган. Әҗем мәчете? Хәзинә? Җитте җигеп җилкәннәренә, Ышам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда мин, беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк, сөйгә тулган, Ышам синең янарыңа. Җилдә, буранда мин, беләсә дә, тотмый юлларында.
Al әнем. Хәзер кайтабыз әнем. Иллеге илле. Коя телисең. Шунда алып барам. Мен сені жанашым елмайып қаршыларымын, яғымлы қарашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит ул киртәләр. Җилдә, буранда мин берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Җилдә, буранда мин берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Her yaratkan parada ayrım bulgan şaklarda bizning kebek sanıym икән minutlarını. Сагыну моңына төсеп ничек булса да, берүк көтеп алыгыз ярыларны. Җилдә, буранда мин бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Җилдә, буранда мин бер нәрсә дә тотмый юлларымда. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Йөрәк сөюгә тулган, ышан синең янарыңа. Синең янарыңа. Менә шулай күргәнебезчә артистлар тышкы кыяфәтләрен үзгәртергә, экспериментлар ясарга курыкмый. Музыкаль биеклек хит парады бүгенгә ахырына якынлашты. Сезнең белән мин Ранил Нуриев булдым. Бик тиздән очрашырбыз. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.